Hayırlı kеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Шешу тамамланды, қыр эшләре дәвам итә. Икенчеләр төрле азык әзерләү кампаниясын башлый. Кан бирү кемнеңдер гомерен саклап кала ала. Район хастаханәсендә донор көне үтте. Авыл тарихы китапларда Метрәйдә авыл тарихы буенча китап тәкъдир ителде. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Мөслим районы язгы чәчүне алдынгылар рәтендә тәмамлады. Татарстан Республикасы Министрлар кабинетында узган журналистлар өчен брифингта сүз шул хакта барды. Брифингта Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җабаров белән бергә Мөслим районы башлыгы Альберт Хуҗин да катнашты. Район башлыгы язгы кыр эшләре турында сөйләде, журналистларның сорауларына җавап бирде. Сабантуй алдыннан авыл хуҗалыгы белгечләре басу кырларының торышына бәя бирә. Нәтиҗәләр район Сабантуенда игълан ителә. Быел бу чара 5нче июньгә билгеләнде. Район башлыгы белгечләр аксакаллар белән бергә басу кырларны карап, аларның торышына бәя бирде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Районыбыз аксакаллары авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре белән берлектә чәчүлекләрнең торышына бәя бирелде. Ел бик әйбәт килде. Чәчүлекләр бик матур. Бик матур гына киләләр. Хәзер инде безнең Аллаһка шөкер, бөтен фермерларыбыз да ашлама белән, ниндидер средства защиты растениялар белән матур иттереп, яңа әйбәт орлыклар белән аларны агулап шулай итеп чәчкәннәр. Инде чәчүлекнең торышлары бик матур. Тулайым алганда бөтен хуҗалыкларда да менә бүгенгә кысан финанс чорында акчасын табып, кредит алганнардыр инде хуҗалыклар. Шулай күп кенә ашлама туплап, ашламаны чәчкәндә һәм чәчкәннән соң подкормка ясаулар, бу бик тә күңелгә ошый торган әйбәт. Район буенча тулайым алганда чәчүлекләрнең торышын яхшы дип бәяләрлек. Барлык аграрийлар да технологик алымнарны үтә бешиләр, ләкин кайбер урында кисәтүләр дә ясалды. Яз игенче өчен уңай килә. Җирдә дым запасы яхшы гына тупланды. Ходай Тәгалә яңадан инде табигать афәтләре китереп чыгармыйча, уборка чорында яхшы гына һава шартлары булып, шушы куйган хезмәтнең нәтиҗәсен күрергә, уңышларны исән-сау җинап алып, һәрбер семьяга, эшләгән кешегә хезмәт хакы түләрлек, районның социаль йөзен үзгәртә торган мөмкинлекләр әлбәттә арта торган була. Көннәр матур торып, яңгырлары вакытында явып, тир түгеп хезмәт куйган механизаторларга лаеклы хезмәт хакы да алырга язсын. Район башлыгы Туган як һәм Август Мөслим агрофирмаларының тәҗрибәле делянкаларының уңышка бер адым булып торуына басым ясады. Бәхәссез фәнни алым эштә югары нәтиҗәләр бирә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Язгы чәчү төгәлләнү эш бетте дигән сүз түгел әле. Бу көннәрдә үсентеләрне корткыч бишәкләргә, төрле авыруларга һәм шүп үләннәренә каршы эшкәртү бара. Бу эш районда 45 мең гектардан артык мәйданда башкарылган. Шул ук вакытта төрле азык әзерләүгә дә әзерлек бара. Шушы көннәрдә әлеге җаваплы чорга әзерлекне бәяләү буенча комиссия эшләде. Апрель ахырында ук сиптергеч җайланмалар агу сибү техникасы калибровкалы үткән иде. Корткычларга һәм шүп үләннәренә каршы көрәш җәй буена бара. Август Мөслим бөлікшесінде біздің қатнашыға тиеш опрыскиватель әзір. Мына бүгін аларға калибровка өткеріп, түрлі нормаларын, түрлі нормаларды шөлерін келебіз. Бұлай барсы да тәртіп, запчастьлар, елер барсы білән тәймін етілгенлер. Алла бірса, несіз, хау-хатарсызгына жеңіп шығады. Соңгы 3 елда азык культуралары мәйданнарын арттыруга һәм яңартуга аерым игътибар бирелә. Үлән басуларында дым каплау, ашлама кертү кебек агрочаралар үз вакытында һәм җитәрлек күләмдә башкарылды. Быелда 1700 тонна югары репродукциялы, оригинал һәм элиталы орлыклар сатып алынды хуҗалыкларга. Шулай ук инде ашлама накоплениесе буенча да елдан ел артып килә. Узган ел 83 килограмм булса, быел 87 килограмм тәэсир итүчемдә дә ашлама тупладык. Терлек азык әзерләү техникасының һәм азык саклагычларының сезон әзерлеген бәяләү максатыннан Мөслимгә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Рафаил Фаттахов килде. Ул Август Мөслим агрофирмасының техник паркы һәм агромастер җитештерү компаниясе эшчәнлеге белән танышты. Безнең Мөслимдә основной сөт җитештерүче безнең Август компаниясе. Аларның инде технологиялары бик югары терлеккә ашлык әзерләү өстендә алар бик әһәмият биреп, матур иттереп эшлиләр.
Кышлату чорында мул продукция алу өчен җәен җитәрлек күләмдә сыйфатлы терлек азыгы запасы булдыру мөһим. Мөслимлеләр эшне башларга әзер. Рима Авзалова, Гөлназ Җәрирова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Мөслимгә эшлекле визит белән Август компаниясе җитәкчелеге килде. Компанияның генераль директоры Александр Усков җитәкчелегендә компания вәкилләре Үрәзмәттәге терлекчелек комплексында булдылар. Басуларның торышы белән кызыксындылар. Александр Усков компания кичергән үзгәрешләр терлекчелек комплексының һәм басуларның торышына яхшы бәя бирде. Август Агродан практик узачак студентлар белән очрашты. Очрашу Мөслим политехника техникумның актлар залында узды. Биредә төрле район һәм шәһәрләрдән 50-гә якын студент катнашты. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Районыбыз эшмәкәрләргә бай. Тамян авылында яшәүче Айдар Шакиров шәхси ярдәмче хуҗалыгында 500-дән артык сарык асрый. Итне Мөслим һәм күрше тирә районнарга сата. Фермерның эшчәнлеген һәм сарыкчылыкның үзенчәлекләре Ләйсән Сабирова өйрәнеп кайтты. Айдар Шакиров Афганстанда хезмәт иткәндә күрдүкле сарык ите ашап карый һәм ошатып кала. Анда шундый сарыклар үрчетү теләге туа. Хәрби хезмәттән кайткач, 1994 елда беренчеләрдән булып Татарстанга күрдүкле сарыклар алып кайта. Моның өчен ул Казакъстанга ук бара. Мондый сарыкның ите сусыл була. Күрдүк мае файдалы, төрле витаминнарга бай һәм кыйммәт йөри. Аш-су әзерләүдә, медицина, косметологиядә киң кулланыла. Бер яшькә кадәр бер сарык 20-25 килограмм ит бирә. Хайваннарны сорау буенча суялар. Сарык итен Мөслим, Минзәлә, башка якын тирә районнардан килеп алалар ди. Корбан гаетенә 90 баш сарык суйганнар. Май ахыры июнь башында сарыкларның юнын алалар. Шул ук вакытта талпанга, эчендәге суалчаннарга каршы прививкалар ясала. Моны фермер үзе эшли. Кайберләрнең колагында номеры булмаса, номерда сугыла. Өмәдә гадәттә туганнар, дуслар, авылдашлар җыела. Тамян тирәсендә болыннар киң, әрәмәләре матур. Ык шушыннан агып үтә, кече сулыклар да бар. Монда хайван үстерү өчен шартлар искиткеч. Основной бу көтүдә инде 500-дән артык сарык йөри инде. Иртән чыгып китәләр алар, сәгать 5-ләрдә инде 5-нче яртыларда кара бүген вакытта инде теге. Көннәр кызу булса инде даже 2-ләрдә дә чыгып китәргә мөҗитләр. 7-ләрдә, 8-ләрдә кайталар. Ну көтүчеләр юк инде, үзләре йөриләр. Основной абитларда килеп инде теге тау башыннан бинокльдәгенә карыйбыз да кайда йөргәннәр. Кичкә үзләре тагын шунда җыелып бетәләр инде. Авыл тирәсенә. Хуҗалыкта эш җайга салынган. Айдар Шакиров әйтүенчә, җитәрлек техника булгач, тормыш күпкә җиңел бара. Монда трактор, йөк машинасы, печән чапкычлар, рулонга җыючы җайланмалар бар. Эшкә карата Айдар әфәнденең үз фәлсәфәсе бар. Артык күп эшләргә ярамый, вакытында ял итәргә кирәк. Һәм эшне дөрес итеп оештыра белсәң, ул үз көенә барачак. Ләйсән Сабирова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. 8 июнь социаль хезмәткәрләр көне. Мөслим районында Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгына караган 5 оешма халыкка хезмәт күрсәтә. Социаль яклау бүлеге 30 санлы республика матди ярдәм үзәге, Мая халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге, картлар һәм инвалидлар йорты һәм мәшгульлек үзәге. Әлеге оешмаларда 108 кеше хезмәт куя. Районыбызның социаль хезмәткәрләрен хөрмәтләү тантанасыннан безнең репортаж. Бүлекнең төп функциясе яклауга мохтаҗ катламнарга пособиялар, компенсациялар, субсидиялар, стипендиялар, айлык акчалата түләүләр билгеләү һәм түләү. Социаль хезмәткәрләр көне инде ул безнең эш кенә түгел, социаль хезмәткәрләрнең яшәеше дип әйтергә. Чөнки инде алар ярты гомерләрен шушы өлкәннәребезгә, авыр тормыш хәлендә калган гаиләләребезгә үзләрен багышлап тиешенчә хезмәт күрсәтәләр. Моя халыкка комплексы социаль хезмәт күрсәтү үзәге социаль ярдәмгә, тәрбиягә мохтаҗ мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбызның мәнфәгатьләрен кайгырта. Үзәктә 72 кеше хезмәт куя. Шуларның 48-е авылларда эшләүче социаль хезмәткәрләр. Биредә хезмәт куеп бүген лаеклы ялда булганнар эшләгән елларын сагынып искә алды. Әбиләрне карадым. Әбиләргә инде анда су кертү, дарулап кайту, әбиләр пешерү, бик яратып һөнәрне башкардым. Әбиләрне карау бик җиңел булмаса да, бер ярдыра кирәк. Алар бебей кебек. Как аларны карыйсың икән, нишкә күңелле була кирәк. Аларның күңеле бик нишкә. Мы им даем кусочек счастья. Они нас очень ждут, они нас уважают, и мы для них как частичка их семьи получаемся. Потому что я прихожу и как родственникам, как к родственникам к своим, и они также меня
любят, ценят, уважают. 2002 елда районда халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге ачылды. Һәм шул вакытта ук медицина хезмәте күрсәтү бүлеге дә барлыкка килде. Менә шул вакытта мен халыкка медицина хезмәте күрсәтү бүлегенең җитәкчесе итеп эшкә урнаштым. Һәм инде менә июньдә больницада ятмаган, чагына дәваланырга кирәк булган авырулар зәрә күп иде. Һәм безнең медсестралар райондагы шул авыруларга хезмәт күрсәтәләр. Алар инде аларга массажлар ясыйлар иде, врач назначениесе буенча уколлар ясыйлар иде. Һәм ухат алып баралар иде. Ул чырларда 87 елларда районга барлыгы 80 әбине карауга сон бирелгән иде, 80 әби. Әмма ләкин аларны караучы булмады, әбиләрнең үзләренә шушы акчаны биреп, авыл советлары шулай итеп аларга азмы күпме булса да материал ярдәм күрсәтелде шул чорда. Тантанада бер төркем социаль хезмәткәрләргә Татарстан Республикасы Хезмәт мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының район башлыгына мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Икенче көнне Мөслимдә донор көне узды. Донорлар тиншадан бүләк итү дигәнне аңлата. Донорлар башкаларга караганда 5 елга озаграк яши диләр, чөнки каннары гел алышынып тора. Шуны аңлаган мөслимләр бу көнне донор буларга кан тапшырырга ашыкты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Кан тапшыруга теләүчеләрнең саны бик күп иде. Мөслимнең үзендә гомер итүчеләр генә түгел, шәһәрдә эшләп яшәүчеләр дә донор булырга дип ерак араларны якын итеп кайткан иде бу көнне. Үз гомеремдә 150 тапкыр бирә торганмындыр. Кирәкле бер дип уйлыйм. Күп кеше китеп ята. Бөтен больницаларга барып йөрим, бөтен кешеләргә дип уйлыйм. Үзем сәламәт булганда ярдәм итәргә кирәк. Донор булу кеше үзенең сәламәтлегенең ни дәрәҗәдә булуын да белергә ярдәм итә. Бик күпләр кан тапшыргач сәламәтлекләре яхшырып китүенә игътибар иткән. Минем күптәннән 30 ел гына инде элек биргән бар иде. Шуннан соң бер тапкыр да кан биргән юк иде. Бирәс киләдер минем, иншаллага нигә барып йөрү бик мәшәкатьле анда инде. Документлар туры кирәк, менә шундый мөмкинлек булгач инде мин шатланып риза булдым кан бирергә. Бу бик тә файдалы эш. Беренчедән үзең өчен булса организмга чистарыну шикеллерәк килеп чыга инде, кан алыштыру шикеллерәк килеп чыга. Һәм икенчедән без бит инде күпме менә шушы канга тилмергән кешеләргә ярдәм итәбез, күпме гомерләрне саклап калабыз. Йорчолы шәһәренең кан тапшыру үзәге хезмәткәрләре бу көнне 100дән артык райондашыбыздан кан алды. 18 яше тулган һәм гәүдә авырлыгы 50 килограммнан да ким булмаган кешеләр тискәре күрсәткечләре булмаганда донор була ала. Мы сегодня приехали в Муслюмово. Нас очень хорошо встретили, желающих очень много. До этого мы были в Агрызе. Быть донором очень почетно. Халык бик актив катнаша. Хәзерге вакытка инде 30дан артык кеше килде, тагын көтелә. Бу бик мактаулы эш дип әйтәсе килә, чөнки күп кешеләрнең гомерен саклап калуга бу ярдәм итә. Бу көн бөтен дөнья календарьларында кызыл төс белән билгеләнгән. Донор канын травматология, хирургия, онкологиядә ошыгыч операциялар вакытында киң кулланалар. Донорга кан тапшырган көнне туклану өчен 822 сум күләмендә акчалата компенсация бирелә һәм уртача хезмәт хакын саклап калып 2 көн ялда бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыллар йөзен үзгәртә. Бүген авыл җирлекләрендә ял, спорт, уен мәйданчыклары ачыла. Иске Карамал авылында Рушат паркын ачу тантанасы үтте. Мәрхүм Рушат Рахимовның тормыш иптәше Гөлназ хәләле хыялланган паркны ачты. Паркны ачу тантанасында район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов катнашты. Элек бу урында авыл советы бинасы урнашкан булган. Парк төзү эшен Гөлназ узган ел башлаган. Барлык чыгымнарны да үз өстенә алып, үз проекты белән бик матур мәйданчык ясауга ирешкән. Birge işlep çıkarımızda süzgürkenliği dinaminen dilegen edip, anın isteligine, yok isteligine koramalı halkına zor matur bilek yesin. Балаларны, кешеләрне куандырып, хезмәт. Иске Карамалы егете Рушат Рахимов 2020 елда снегоход белән һәлакәткә очрады. 38 яшендә гомер өзелгән Рушатны авылдашлары ярдәмчел, тырыш егет буларак искә алалар. Рушат укганда инде бик тырыш, акыллы, һәрвакыт пөхтә, чиста. Һәм инде бетгәннән соң да ул һәрвакыт без бараш бишәдә. Бер вакыт я батсам, Рушат безгә күчтәшә калып киткән, тәмле пакетлар, шәйләр. Ул вакытта белмәгәндә иде, дип яшәгән иде. Аннан инде бер вакыт 2013 елда шундый зур кырлык булды. Шул вакытта кич кырын
Рушаттың бар еді машинасы, Курган түбінде. Бір егіт білен, Айбулат білен икісі бізге салап кетелерler. Біз шоқ қатты, шу салып еп кетілер. Ол хаттан мағайдырысы студент, әлейді yok етілер. Мұны шуат шундай хер вақыт ердемші, машып үйсізді, шундай тина балайды ол. Ойын майданчығы ауыл мәшті қаршында орнашқан балалар үшін береді тау, батут, үстел теннисі тауған қойылған. Символик тосманы кескеш қонақлар һәм балалар ойын майданчығына ауызды. Рушат біздің классташ һәр вақыт яғымды, ярдәмшіл еді, біз бик яқын аралашқаштан. Бір вақытта да ортық сөйләшмәді, мақтанып йөрмәді, һәр вақыт тыйнақ, ұшырашуларда да үз турында қысқачағына әйтеп кетәдір, һәр вақыт біздің еректерді қалашақ. Һәр барша біздің көңілінде Расих ұлы, Зәмзәмия ұлы Рушат яқшы хатирелері білен күзаларымызда тұра. Ол тәртіплі ғайләді, әтиенелері бик тәртіплі. Бүн яшыл матур яшауші кішілерінің ұлы едіне қаділетесің Аллахы Тағала шулай оларға ғұмырына қысқа етіп бергеш. Олар вақилыққа да яқшы кішілер керектір. Балалар береді ел давамында рәхәтләнеп көңіл аша ала. Ойын майданчығы ұзын ғөмірлі болсын. Һәм зур тырышлық біле болдырылған матур ойын майданчығын ауыл халқы соқлап тұтсын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесі. Мәктәпләрдә урак исте, шагарлыш сыйныфлар дәүләт имтиханнарын тапшыра. Муслимдә сынаулар Муслим лицей базасында уза. Имтихан барышын безнең коллегаларыбыз да күреп кайтты. Бу көнне районыбызның 188 9-нчы сыйныф укучысы имтихан тапшыру пункты булган лицейга җыелды. Мен инде быел 9-нчы сыйныф укучыларын чыгарам. Алар инде бүген рус теленнән имтихан тапшырырга килделәр. Аларга инде уңышлар телим. Мен алар өчен бик тә борчылам. Бик яхшы нәтиҗәләргә ирешерләр дип уйлыйм. Имтихан уздыру процедурасында быел біраз үзгәрешләр дә бар. Алар имтихан материалларын интернет аша кабул итү, бланкларны имтихан кабул итү пунктларына сканер аша уздыру кебек процедураларга карый. Бүген без рус телен билебез. Мин теге мыкаушамам инде, әйбәт әзерләндем, вариантлар эшләп чыктым. Менә әйбәт кенә математиканы белеп чыккан идем. Оган куркыныч түгел булай караганда. Просто андан пространствода замкнутый булгач теге әзер кешеләрне каушата, булай бер куркыныч да юган. Аларны уңышлы узу өчен апробациялар уздырылды. Укытучылар да, укучылар да имтиханга әзерлек белән килде. Biz инде бу имтихан бирү процедурасын үттек, һәм ул күбрәк сиңа этәргәч һәм ышану бирә. Безнең рус теле укытучысы бик әйбәт әзерләде, консультацияларда йөрдем. Быелгы имтихан нәтиҗәләрен укучылар Россия Федерациясе дәүләт хезмәте күрсәтү порталы аша да белә ала. Гадәттәгечә паспорт мәгълүматлары буенча кирип, РЦМК сайты аша да белеп була. Нәтиҗәләр 2 атнадан билгеле булачак. Имтихан нәтиҗәләре буенча апелляция бирү һәм аларны карау процедурасы үзгәрешсез калды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Авыл утлары газетасының даими авторлары белән без һәр вакыт элемтәдә торабыз. Газетага үз исеменнән язма бирү бер яктан кызыклы, икенче яктан зур җаваплылык, чөнки язма укучыларда нинди фикер уятачагын алдан әйтеп булмый. Даими авторыбыз Вәләшбашта Миләүшә Хәсәнова да язмалар җибәреп тора, укып барасыздыр. Газетаның даими укучысы, даими авторларның берсе Миләүшә Хәсәнова яшь буында да вакытлы матбугатка мәхәббәт тәрбияле. Теманы Ләйсән Сабирова дәвам итә. Миләүшә Хәсәнова авыл утларының иң тугры укучыларыннан. Әти-әнисе дә гомер буе газета журналлар алдырган. Хәзер Хәсәновлар үзләре дә шушы традицияне дәвам итә. Кулга тотып уку белән теге интернеттан уку икесегел ике нәрсә бит инде, җир белән күк кебек. Авыл утлары газетасы бик матур чыга һәм инде бик кирәкле, чөнки һәр районның яңалыкларын инде һәр кем белеп торырга тиеш. Миләүшә ханымның беренче язмасы әле башлангычта укыганда ук басылып чыга. 4 юллык кына самими эчтәлекле беренче шигыремне район газетасына җибәрдек һәм ул басылып чыкты. Әле миңа шуның өчен 1 сум гонорар да кайтты. Ул вакытта 1 сум зур акча, аңа 5 ипи алып булайды дип сөйли ул. Вәләшбашка укытучы булып кайткач, язу яраткан шөгыленә әверелә аның. Төрле газета журналларга язып, хикәя конкурсларында катнашып, призлы урыннарда яулый ул. Бүген Хәсәновлар 5000 сумлык газета журналлар алдыра. Хәсәновлар 3 бала, 2 ул һәм 1 кыз үстерә. Төпчекләре 8 яшьлек Асылъяр. Кызчыкка махсус Салават күпере, Сабантуй, Көмеш кыңгырау, ялкын басмаларын алдыралар. Әле күптән түгел Көмеш кыңгырауда язмасы да басылып чыккан. Газетларны укырга яратам.
Өзім де газетталарға язмалар жиберем. Оğlutlarına келесі ярты yıllık үшін 890 сым 88 тиынға, Сельский огни газетсына 810 сымға yazılırға мүмкін. 16 июньға қадар район газетсына тошламалы бәйеден yazылып була. Газетаны редакциядан келіп алу шорты білен альтернатив подписка небары 510 сым. Оğlutları Сельский огни газетсі 1931 yıldan берлі мәғлумат сағында. Булған, бар һәм булашақ. Лейсан Сабирова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесі. Тағын бір ескертәбіз. Бұл күннәрдә вакытлы матбугатка ташламалы бәядән язылырга мөмкин, авыллар абунәчләрен югалтмас дип шанабыз. Алга таба, авыллар тарихын барлый, һәр авыл үз тарихын китап итеп бастырырга тырыша. Митрәйлеләр дә авыл тарихын китап итеп бастырды. Тал тирәкле Митрәй исемле китап Митрәй мәдәният йортында тәкъдир ителде. Әлеге чарада район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бәдретдинова да катнашты. Китапны чыгаруда спонсорлык ярдәме күрсәткән игъанәчеләр авыл халкы Митрәйдә туып үсеп, бүген төрле район һәм шәһәрләрдә гомер итүче авылдашлар бәйрәмнең төп кунаклары булды. Күптәннән уйланып килгән шөгыль, мәсьәлә. Берничә кеше талпынып караган иде минем белүемчә. Зур вакыйга дип саныйм. Чөнки беренчедән бөтен авылларда аны оештыру шагылмый. Икенчедән аны оештыру җиңел түгел. Һәм ул бит бер тәрбия чаралары. Бу эшне инде авыл егете Рәшит һәм Синара, минем малаем Алмаз башкарып чыктылар, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу китапны чыгуына миннән дә артык сөенүче бар микән? Китапта Митрәй авылы, аның тормышы, халкы, яшәеше, нәсел җипләре, үткәне, бүгенгесе турындагы язмалар урын алган. Берничә бүлектән торган китап Митрәйлеләр өчен генә түгел, һәркемгә кызыксынып укырлык итеп язылган. Бу материалларны инде без байтактан җыйнадык. Мәктәптә, мәктәп музейында сакланган авыл тарихыбыз бар иде. Шул авыл тарихын тагында байыттык. Беренче бүлегебез безнең китапның менә шушы авылның үткәненә багышланган. Аннан соң инде авылыбыздан чыккан күренекле кешеләргә бер бүлекне багышладык. Читтә яшәгән авыл халкы үзләренең нәсел җипләрен барлап, 50гә якын кешенең гаиләләре һәм нәселләре турында мәгълүмат монда кертелде. Мин үзем менә төп Митрәйнеке бу китап бик нык кирәк Митрәйгә. Без моны күптәннән көттек инде. Рәхмәт. Тырыштык бу китапны җадырга, нукулдан акча кирәк бит инде аңа да. Тырыштык, Аллага шөкер, тарихын шулай җадырга тырышкан кешеләргә рәхмәт яусын инде. Моның өчен бик күп тырышлык кирәк бит балалар. Республикада авыл тарихларын барлау вазгыяте бара. Митрәйлеләр дә бу агымга бик теләп кушылганнар һәм нәтиҗәсе дә куанычлы. 360 дәнә тираж белән дөнья күргән Тол тирәкле Митрәем китабы Казанның Ак Бүре редакциясендә дөнья күрде. Бөтен авылларда башкарып чыга алмаган бу эш чыннан да Митрәйлеләр өчен грандиоз вакыйгага әйләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Тагын бер китап тарихы. Үзәк китапханәдә танылган язучы Зифа Кадырова белән очрашу язучының яңа китабын тәкъдир итү максатында оештырылды. Зифа Кадырова Муслим укучыларының күптән көткән тансык кунагы. Милләтпәрвәр сәясәтче Фәүзия Бәйрәмовадан хәйр-фатиха алып, беренче китапларын йөзәр денедән чыгара башлаган Зифа ханымның бүгенге көндә үз укучысы бар. Һәм алар аз түгел, чөнки әдәбият мәйданында үз йөзе, үз сүзе бар язучының. Мен кеше белән эшләү кызыклы, кеше ни сорау бирә, кем ни белән канәгать, кемгә нәрсә ошамый. Моны язучы өчен белергә кирәк. Сагынырсың мин булмам, көтеп узган гомер, язмыш сынавы, яраларың белән яратырмын кебек әсәрләре белән халык мәхәббәтен яулап алган язучыга мөслимләрнең сораулары байтак җыелган. Укыдым, шул хәтле дулкынландыргыч менә сразу кирип китә торган инде. Ішіне өзін олып кіріп кете, шуны рәхәт, шул геройлар белән бергә яшисең, ойгырасың, шотланасың. Һәм барлык авылдашлар исеменнән Зифа апага зур рәхмәт әйтәбез. Зифа Абдулвалиевнаның чыгышы үзенең ихласлылыгы, гадилеге белән таң калдырды. Мин аларны кат-кат укыйм. Ничектер алар менә көч бирәләр. Ничектер куәт истиләр. Ничектер яшәргә ян бирәләр. Һәм язучыга сәламәтлек телим, бәхет телим. Соңгы вакытта чыккан урланган яшьлек китабы барыбызның да күңелен яулап алды. Гомумән кешенең эчке кичерешләре тулаем берилгән китапларны халык яратыбрак кабул итә.
Очрашуга Зифа ханымның китапларын редакцияләүче, аңа иҗатында ярдәм итүче Роза ханым Хәмидуллина да килгән иде. Шунда Зифа Кадырова битендә ул, менә монда ул төп тема буларак авылны күтәрә. Минем уйлавымча, авылны бүгенге көндә авылларның бетүе, әйме авылда яшьләрнең калмавы, авылда бик күп йортларның ябылуы бүгенге көндә менә төп менә монда мәсьәлә булып тора. Менә укучыларыбыз укыган вакытта Зифа Кадырның әсәреннән менә шушы әйберне эзләсеннәр диясем килә. Мин төп авыл темасын күтәрәсем килде. Кешеләр китеп беткәч, зыяратларны кем саклар? Менә бу кайчандыр авыл обелискалары торган име, сугышка киткәннәрне кем саклар? Булар бит дөньясы бетүгә таба бара. Шул вакытта кимдер берәү кайтып, шушы авылны саклап калырга тырыша. Очрашуда Зифа Кадырованың «Урланган яшьлек» дип аталган яңа китабы да тәкъдим ителде. Истәлеккә алынган кулъязмалар, бергәләп төшкән фотолар, очрашудан алган тәэсирләр озак сакланыр. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, безнең белән калыгыз.